Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Имам Ахмад хадисләре җыентыгында Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям белән булган бер вакыйга искә алына. Анда Пәйгамбәрбезнең сахабалары күрәләр Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямның елаганын. Аның күзләреннән яшьләр ага торган була. Һәм сахабалар сорыйлар: "Я Расулаллах, ник елыйсың?" дип. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Мин кардәшләремне сагынып елыймын" дип. Сахабалар әйтәләр: "Я Расулаллах, без бит синең кардәшләрең" диләр. Пәйгамбәрбез әйтә: "Сез минем сахабаларым. Мин сагынам шул кардәшләремне, кайсылары мине күрмичә, миңа пәйгамбәр буларак иман китерүчеләрне" дип әйтә. Нәкъ без сезнең белән һәрберебез Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямны күрмичә, аның турында укып кына, аның турында ишетеп кенә аңа иман китердек. Пәйгамбәрбезнең безгә карата өметләре бик зурдан була. Бездә, ислам динендә, бар шундый әйберләр, кайсылары Куръани Кәримдә әйтелми. Әмма ләкин аны безгә җиткерде Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Һәм без инде җәмәгать Пәйгамбәрбезнең шушы әмер иткән әйберләрен, Пәйгамбәрбез кайбер әйберләрдән безне тыя. Без аның әмерләрен шулай ук үтәп, аңардан тыелырга тиешбез. Бит Куръани Кәримдә бар шундый аят. Әл-Гимран сүрәсенең 31-нче аятында әйтелә: "Әй Мөхәммәд, әйт, әгәр сез Аллаһны яратыр булсагыз, миңа иярегез. Шул вакытта Аллаһ сезне сөяр һәм гөнаһларыгызны ярлыкар, чөнки Аллаһ ярлыкаучы ва рәхимле." Ушбу аяттан без сезнең белән әйтә алабыз шуны: Адәм баласы Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямның артыннан барса, аның сөннәтенә иярсә, ул Адәм баласы ирешәчәк Аллаһы Тәгаләнең мәхәббәтенә һәм Аллаһның мәгъфиратына. Шулай ук бар тагын бер аят. Әл-Ахзаб сүрәсенең 31-нче аятында әйтелә: "Кем Аллаһка һәм аның илчесенә итагать итте, шул иреште бөек уңышка." Адәм баласы, мөмин мусульман кешесе, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямның сөннәте буенча яшәсә, ул ирешә Аллаһы Тәгаләнең мәхәббәтенә, аның мәгъфиратына һәм зур-зур уңышка ирешәчәк. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.